Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Рима Абзалова. Бүгінгі шығарылышта. Август Мөслим агрофирмасының түрлікшілік комплексында малларны роботлар қарый. Роботлаштырылған фермадан біздің репортаж. Қышқа шистарынып кірәбіз, район өзәгіндегі ауылларда өмәлер бара. Иминлікні тәмин ету үшін қағидаларны өтәргә керек. Газ приборлардан іш итәргә өйрәнәбез. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мөслимгә кунаклар еш килә. Узган атнада Мөслимгә Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгыннан вәкилләр килде. Кунаклар Мөслим белән танышты, эшмәкәрләр белән очрашты. Мөслимдә Татарстан Республикасы Икътисад министры урынбасары Наталья Кондратова җитәкчелегендәге делегация эш визиты белән булды. Мөслим районны башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Альберт Хуҗин делегацияны районның зур эшмәкәрлек объектлары белән таныштырды. Муслимова я не первый раз. Был, наверное, 3 года назад. За 3 года есть большие изменения в части вообще благоустройства города. Там сделана большая работа проведена. Эшлекле сәфәр ахырында район хакимиятенең актлар залында районның резервлары һәм проблемалары мәсьәләләре буенча фикер алышу максатыннан район эшмәкәрләре белән очрашу узды. Такие сложные двери не стучимся, а там, где говорят, приходи и бери, у нас есть все возможности, и мы вам поможем, за вас заплатим. Ну вот, например, я до этого в должности работал, мы платили за участие на выставках в Казани Экспо 600 тысяч рублей, до 1 000 000 рублей платили и 3 раза. Если бы я знал, что можно было это за счет вас сделать, конечно бы я этим занимался. Утырышта эшкуарлыкка ярдәм итү фонды үзәге генераль директоры Ойдар Салихов, гарантия фонды директоры урынбасары Гөлнара Сафиуллина чыгыш ясады. Лилия Шаймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Август Мөслим агрофирмасының түрлікшілік комплексында 2300-ге якын мөгезләре терлек тәрбияләне. Гади сыерлардан 2-3 тапкыр күбрәк сөт бирүче Голштин Фриз токымлы сыерлар Германиядан кайтарылган. Маллар беренче бозауларын да китергән. Иң кызыгы 2400 терлеккә исәпләнгән комплекста 18 робот эшли. Үрәзмәт сөтчелек комплексыннан безнең репортаж. Ферма тулысынча роботлаштырылган. Бәйсез ысул белән тәрбияләнүче маллар савым аппаратына үзләре килә. Робот сыерның җиденен юа һәм сава. Шул ук вакытта экранга сыерның кушаматы, яше, күпме сөт бирүе, сөтнең товарлылыгы, куелыгы турында мәгълүмат чыга. Малның паспорт мәгълүматлары сыерга беркетелгән чип аша алына. Савылган сөт 30 тонналы таныкларга җыела. Таныкларда сөтнең нинди температурага кадәр суытылуы, сөттән бушаган савытның ничек юылуы һәм башка мәгълүматлар саклана. Һәр сыер көненә уртача 33 литр сөт. Все молоко, которое производится здесь, дается в одни из крупнейших компаний Республики Татарстан, одна из которых является компания Danone. Скажу так, что товарность молока составляет не менее 98%. В данный момент вы сейчас можете наблюдать, как происходит заправка молоковоза. Сдача молока происходит 2 раза в день, утром и ближе к вечеру. Малларга күпме күләмдә нәрсә ошатырга кирәклеге шулай ук компьютерларга кертелгән. Азыкны роботлар тарата. Маллар тараткан азыкны да янәдән терлектәр алдына роботлар этеп йөри. Мал астында роботлар чистарта. Алай гына да түгел. Кояш ныграк кыздыра башласа, тәрәзәләрдәге пәрдәләр автомат рәвештә төшә һәм җилләтү системасы кушыла. Фермада малларга массаж ясаучы роботлар да бар. Биредә җәмгысе 18 робот эшли. Роботлаштырылган дигәч тә 82 кеше хезмәт куя. Эш сәгате 7 сәгатьтә башлана, әмма комплекс тәүлек әйләнәсе эшли. Бездә кармалар җитә. Былтыргадан калган запаслары бар. Быел барысында да күп. Бездә дә кырыс һава шартлары, эссе, яңгыр булмау үз нәен салды. Теләгән запланированный күләмдәге синажын җыеп ала алмасак та, былтыргы запаслар белән безнең Аллага шөкер 2 ел чыгарга кайтасы маллар белән безнең җитә. Комплекстагы сыерларның мөгезсез булуы гаҗәпләндерде. Бозау вакытта ук малларның мөгез урынына махсус катнашма сөртәләр икән. Нәтиҗәдә мөгез төшә. Төрле җәрәхәтләр алмас өчен мөгезләрнең булмавы хәерлерәк дип аңлата белгечләр. Тоякларда махсус катнашма белән эшкәртелә. Бусы бактерия, микроблардан саклану өчен эшләнә. Яңа туган бозауларны аерым боксларга урнаштыралар. Бозауларны тудыру бүлеге операторлары карый. Үгез бозаулардан 60 көн эчендә котылырга тырышалар. Фермерларга яки шәхси хуҗалыкларга саталар. Чөнки комплекс сөт җитештерүгә корылган. Яңа туган бозаулар индивидуальный клеткада тора 15 көн, аннан групповойга күчә. Пристартерный комбикорм сатып алабыз да и ишеләр башта сөт, аннан ЗЦМ восстановленное молоко.
үгіз бұзауларын отнауын күн ішінде халыққа, фермерларға сатабыз. Тона бұзаулары біздің 9 килограмм сүт ошайлар күнде. Привезлары кило бір кез. По плану все нормально. Комплекстың екінші шираты әлі түзіліп кенә келеді. Олысынша роботлаштырылған бірінші өліштен айырмалы боларақ, екінші ширатта қол қызметіне де орын берілешек. Римма Авзалова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесі. Жиыштыру, чистарту эшләре дәвам итә. 15 октябрь көнне Муслим зиратында зур үмә узды. Мәңгелек йортыбызны жиыштыруда оешма предприятиелар, өлкән буын вәкилләре, политехника техникумы укучылары, район мөхтәсибәте катнашты. Мәңгелек йортыбызны җыештыруда райондашларыбыз һәр вакыт бик теләп катнаша. Мондый өмәләр язгы һәм көзгө чорда үтә. Зиратта караучысы булмаган, шаган баскан каберлекләр дә бар. Һәрбер оешманың үзенең урыннары бар, бүленеп бирелгән. Алар инде аны язда, көздә үзләре җыештыралар, үзләре агачларны кисеп, матур халатта талар инде. Муслим зиратында узган өмәдә 20 оешма предприятие 200-дән артык кеше катнашты. Җыелган чүпне, корыган агачларны түгүдә төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе Муслим политехника техникумы ярдәм итте. Бүген инде мәгариф бүлеге белән эшләмәгә чыктык. Мин бу мәгәрәне бик уңай карыйм. Бик изге эш. Чөнки барыбыз да тора-бара шунда киләчәкбез. Без моны эшләсәк, бу Алла яшь буынга үрнәк һәм пример шулай була инде. Актив чакырырым үзебезнең оешмадан тыш кешеләрне һәрбер көнне килеп, үзләренең участокларын карап, үзләренең туганнарын карап, күреп, шунда өмәләр оештырып, матурына итеп, зиратларны туктатып торгайбыз. Зираттагы чүпне 4 техника чиратлап ташыды. Гомер-гомергә зират изге урын булып саналды. Һәрберебезнең якыннары шунда күмелгән. Аларның каберлекләре каралган, чиста булырга тиеш. Зиратларны тәртиптә тоту буын-буынга тапшырылучы бер йола ул. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Хезмәт коллективлары мемориал комплекста да җыештыру эшләрен башкара. Мемориал комплекста берничә атна дәвамында өмәләр үткәрелә. Районыбызда матур урыннар бик күп. Шуларның берсе сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексы. Биредә 1200-дән артык райондашыбызның исемнәре мәңгеләштерелгән. Табигатьтән биргән яфрак, үлән, чистарту берәйбер, ләкин өмәдә катнашучыларның нәфрәтен уята торган вакыйгалар да бар. Биредә эскәмбияләр урыннан урынга күчә. Эскәмбияләр арты тулы шишә, һәм инде шушы мөслимләр, без тәрбияләгән егетләр, кызлар шушында төн үткәрәләр. Менә бунысы җанны эштә. Өмәләрдә оешма предприятие хезмәткәрләре генә түгел, җирлегебездәге чисталыкка битараф булмаган райондашларыбыз да катнаша. Күпләр өчен бу парк яшьлек хатирәләрен саклый. Менә бүген әле субботникка җыелдык менә үзебезнең оешмадан, китапханәдән килдек инде. Без инде мөслимебезнең чисталыгына күнеккән. Һәрбер субботникта катнашабыз, бик теләп. Чисталык үзебез өчен, үзебезнең балаларыбыз өчен. Өмәдә катнашучылар менә шушы мөслим паркында һәм мемориал комплекста тәртипсезлек ясап киткән егетләр, кызларга бик нык ачулы. Өмәдә катнашкан һәр кешегә ихлас күңелдән рәхмәт. Күзгә күренеп яшәреп һәм чистарып киткән парктан 15 трактор арбасы, корыган яфрак һәм башка төр чүп чыгарылды. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Иминлек темасына. Ярчаллыда күп фатирлы йортта булган шартлау берәүне дә битараф калдырмагандыр. Газ шартлау нәтиҗәсендә кеше гомере дә әзелде. Мондый хәлләр кабатланмасын өчен газ приборлары белән эшләгәндә кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәк. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Район газ хезмәтенең эксплуатация һәм ремонт буенча мастерлары бу көннәрдә шәхси йорт һәм күп фатирлы йортларда планлы тикшерү үткәрә. Здравствуйте. Сегодня газ. Пришли провести техническое обслуживание газовых приборов в вашем доме. Слесарь газ анализаторы белән газ үтә торган трубаларның эретеп ябыштырылган урыннарын тикшерә. Прибор җавап бирмәй икән, димәк барысы да әйбәт дигән сүз. Газ иссез-төссез, аның шарт итергән, яна торган мәсьәләгә. Шуңа күрә газ белән кулланганда бит сак булырга кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Бала чагаларын якын китермәскә газга, газ приборлар янына. Әгәр дә йортта үзен-үзе контроль итмәгән кешеләр булса, аларны якын китермәскә кирәк. Елга бер тапкыр газ җиһазларына җиһазны үткәрәбез. Кешеләр инде алай әйбәт кертәләр вакытында, өйдә алмаганнарга алдан шалтыратып сөйләшеп керәбез. Өйдә булмаучылар да була инде, аларга инде кисәтү кагазы җибәрәбез дә, шул вакытка инде ай эчендә кергә тырышабыз.
Біз барған үй хуҗасы төтен юлындагы тарту көчен һәр вакыт тикшереп тора. Газ исе бөтен тәрәзәләр ябык булса гына чыга ди. Газ приборы эшләгәндә форточка ачык булырга тиеш. Ничек дигәндә газ приборы эшләр өчен аңа свежий һава керү кирәк. Әгәр дә форточка ябык булса, хәзер белгәнегезчә, тәрәзәләр безнең пластик тәрәзәләр, элек ярый, агач тәрәзәләр һава керә күпмелер дәрәҗәдә газ приборын эшләргә мөмкинлек була. Хәзер пластик тәрәзә булгачтын бүлмәләр герметислана, һава керми һәм газ приборы тиешенчә эшли алмый. Газ хезмәтенә карата алай проблемалар булганы юк. Аллага шөкер, һәр вакытта да кирәк булганда шалтыратсак, чакырсак киләләр. Вакытында ясый сәйберләрен ясап китәләр, техабсурын җылга бер сайын обязательно ясыйлар. Алай проблемалар юк. Тикшерүдән соң мастерлар техника куркынычсызлыгы буенча инструктаж үткәрә. Газисе булса бүлмәдә кая шалтыратырга беләсезме? Беләбез 104. Или 04 телефон. Халык газчыларга белгечләр җиһазларын тикшерә алсын өчен өйләренә керү мөмкинлеге бирергә тиеш. Төтен вентиляция каналларын елга 3 тапкыр тикшерергә кирәк икәнен дә унытмагыз. Газ приборларына договор негезендә елга бер тапкыр техник хезмәт үтәргә тиеш. Шуңа күрә сезгә игътибар итсәгез, газ приборларын һәр вакытта тиешенчә вакытында техник хезмәт күрсәтеп тору кирәк. Газ җиһазларыгыз ватылса яки алыштырырга кирәк булса, кичекмәстән район газ хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Октябрьнең соңгы якшәмбесендә шоферлар көне билгеләп үтелә. Шофер һөнәре Россиядә иң таралган һөнәрләрнең берсе санала. ГАИ хезмәтеннән алынган мәгълүматларга караганда, Мөслим районында гына да 10 меңнән артык машина исәптә тора. Шоферлар көне уңаеннан халыкның юл хәрәкәте иминлеге турында фикерләрен белергә булдык. 21 гасыр технологиялар чоры булуга карамастан, автомобильчеләр саны кими. 2020 елгы статистика мәгълүматларына караганда, Россиядә 38 миллионга якын транспорт милек кешесе исәпләнә. 2030 ел белән чагыштырганда 12%-ка кимрәк. Мин 70 елдан шофер кеше. Менә шул гомер үземнең нидә колхозда инде мин шофер булып эшләмәдем эшләвен. Однако мен укыдым шоферга инде. Шуннан бирле менә йөрим. Үземнең машинада, личный машинада инде. Минем стаж 10 елдан артык. Мөслим район үзәгендә транспорт йөртүчеләргә һәм җәяү йөрүчеләргә барлык шартларда уңайлы шартлар ясалган. Кагыйдәләрне бузучылар юктыр дип уйлыйм. Шоферларга хәзер ни проблема юк инде. Менә ясап бетерделәр бөтен юлларны батырлап. И менә велосипед йөрүчеләргә отдельно юл бар хәзер. Һәрбер пешмакта пешеходный переход, һәрбер перекрестокта пешеходный переход. Безнең Мөслимбездә, Аллага шөкер, бөтен җирдә юлларыбыз әйбәт, авыллар асфальт белән таштырылган. Барысы җирләргә бик тиз генә барып кайтабыз. Бөтен кеше дә исән-сау йөрсен инде ул. Теге шоферларны гына да гаепләргә ярамый. Әзрәк җияүлеләрдә шамалап хәтерләп чыксыннар инде. Теге юлларда знаклар торганда инде төрле чак була бит инде. Шуңа гел шоферларны гына гаепләмәсеннәр, җияүлеләрдә игътибарлырак йөрсеннәр инде. Күп кеше автомобиль йөртүдән баш тарта башлады. Моның сәбәбе транспортта һәм бензинга бәяләр арту белән бәйле. Машиналарның экологиягә зыяны турында да уйлаучылар күп. Шуңа карамастан, шофер һөнәре Россиядә иң популяр булып кала. Әлеге бәйрәмне профессиональ шоферлар гына түгел, бөтен машина йөртүчеләр дә билгеләп үтә. Регина Мирзаянова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү районда һәр вакыт игътибар үзәгендә. Юлларның сыйфатын яхшырту өстендә эш бара. Шул ук вакытта яңа юл билгеләре дә куела. Шушы көннәрдә район үзәгендә берничә урынга светофорлар урнаштырылды. Мөслимдә Имин шәһәр программасы буенча 130 камера эшли. Күзәтү камералары Мөслимнең кеше күп йөри торган урыннарына, машина тукталышларына, светофорларга куелган. Машина йөртүчеләрдә, шулай ук җәяүлеләрдә дә бу светофор объектларының өчен шартлы билгеләрне үтәп бетермәүләре чираклары бар. Аларны без күбрәк үзебез кизү торганда,
һәм шулай ук светофор объектларында урнаштырылган видеокамералар, Instagram, Telegram каналлары аша һәм безнең Народный инспектор дигән аерым сайт бар. Алар аша да хокук бузучыларны табабыз, аларны административ җәзага тартабыз. Мөслим ишендә 9 светофор бар. Тагын икесе күпер башында һәм Ярчаллыга китү юлындагы урам чатында урнаштырылды. Дәүләт программасы буенча кайткан светофорларны Казан шәһәренең төзелеш оешмасы егетләре урнаштырды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Россия Федерациясы прокуратурасы 1722 елда оештырыла. Келесі елда прокуратура органнары 300 еллыгын бәйрәм итәчәк. Шул уңайдан Мөслим районы прокуратурасы мәктәп укучылары арасында рәсем конкурсы уздырды. Бәйгенең нәтиҗәләре 21 октябрь көнне район музейында игълан ителде. Бүләкләү тантанасында Регина Мирзаянова катнашты. Чара район прокурорының сәлемле сүзләреннән башланды. Балаларга прокуратураның тарихы турында фильмда күрсәтелде. Конкурста 25 бала катнашкан. Прокуратура хезмәткәрләре конкурста катнашучыларның барысын да бүләкләргә булды. Без инде башта уйлаган идек, урыннар бирербез дип, но бу рәсемнәрне күргәннән соң бөтенесе беренче урынлык рәсем ясалган. Шуңа күрә бик зур рәхмәт балаларыбызга, укытучыларына. Бүгенге көннән соң да Алла бирсә, мондый конкурслар, мондый мероприятиялар үткәребез дип уйлыйм. Конкурс ярдәмендә укучылар прокуратура эшчәнлеге белән таныштылар. Шул ук вакытта хокукый белемнәрен үстерү өчен нигез салдылар. Бу конкурста ишеткәч, мин үзенең яртып караган фильмны искә төшердем. Ул фильм «Пес» дип атала. Анда бер эт прокуратурага бик нык булыша. Һәм мин шулай итеп шул этне ясарга булдым. Прокуратура белән берлектә рәсем конкурсына игълан иттек. Рәсем конкурсына бер ай вакыт бирелгән иде. Һәм инде бу конкурста 25 укучыбыз актив катнашты. Менә шушы рәсем ясаучы укучыларны бүген бирегә чакырып инде алар шәхсән үзләре кутладылар, бүләкләделәр. Бу балаларга бик шады. Һәм инде икенче елларга да уларда катнашу теләге зур булыр дигән өметтә калабыз, чөнки алар канатланып, шундый рәхәт хисләр белән кайтып киттеләр. Балаларның иҗат эшләре белән Мөслим музеенда танышырга мөмкин. Регина Мирзаянова, Динар Мингазов, Мөслим телевидениесе. Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Мөслим бүлеге милли йолаларыбыз, гырыф-гадәтләребезне яңартып төрле чаралар оештыра. Узган атнада милләтебезнең асыл кызлары Олы Чакмак мәдәният йортына җыелдылар. Шул хакта алдагы сюжетта. Олы Чакмак мәдәният йортында кунакларны чәк-чәк белән каршы алдылар. Фойеда Олы Чакмак уңганнарының кул эшләреннән күргәзмә дә әзерләнгән иде. Бу көнне чакмаклылар килен төшерү йоласын күрсәтте. Милли йолаларыбызны яңартып кода-кодагыйлар бүләкләр биреште. Без бүген Ак Калфак хатын-кызлар берләшмәсенең утырышында кыз төшерү күренешен күрсәттек. Һәрбер авылда да шушылай итеп матур итеп, казлар белән, ипиләр белән, чәкчәкләр белән шулай итеп кызны төшерәләр. Гырыф-гадәтләребезне онытмыйбыз. Киләчәктә дә менә шулай матур итеп, никахлар укытып шулай кызлар төшерергә, бергә шулай күңелле яшәргә язсын. Килен төшерүче Энҗе ханым чәкчәк пешерү серләре белән дә бүлеште. Аның тормыш иптәше Фәнис абый талдан читән өрү остасы икән. Ул читән өрүнең берничә ысулын күрсәтте. Тал өрүгә берәү дә битараф калмады. Хәтта әзер читәнне сатып алырга теләк белдерүчеләр дә булды. Монда безнең мәктәп коллектив хатыны ашта авыл советы без инде бүгенге кичәдә генә түгел, барлык кичәләрдә дә, бәйрәмнәрдә дә бергә эшлибез, бердәм эшлибез. Гаилә учагын саклап калу һәм балаларга тәрбия бирү безнең хатын-кызларыбыз алдында торган изге бурычларның берсе. Һәм менә шуны безнең райондашларыбызга, асыл затларыбызга җиткерү безнең алда торган иң зур максат һәм бурыч. Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызларының Мөслим бүлекчәсе үзе генә түгел, аның инде авыл җирлекләрендә филиаллары бар. Һәм менә без авылларга чыгып, күчмә утырышлар үткәреп торабыз һәр даим. Гади җыелыш кына түгел, нинди дә булса гырыф-гадәт, милли юлабызны искә төшереп, ана райондашларыбызга җиткерү. 2021 елның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булуын истә тотып, чакмаклылар күрше авылларда яшәүче башка милләт вәкилләрен дә кунакка чакырганнар. Рус шуганнан килгән кунаклар рус халкының милли ризыгы пилмән тарихы белән таныштырды. Күчтәнәчкә вареники алып килгән иде шуганлылар. Шуның өстенә моңлы җырларын да бүләк иттеләр. Шуганкадан килгән Мари кызлары милли биюләрен күрсәтте, ә милли ризык буларак катлы тәбикмәк тәкъдим итте. Мариның милли ризыгы коман билнә дигән ризык алып килдек. Ул инде тәбикмәк, татарда да тәбикмәк, Марида да тәбикмәк, ләкин безнең тәбикмәк катлы-катлы. Аның беренче каты арышыннан, аннары катык белән каймак буталып салына, икенче өлешенә инде солы оныннан,
тәбикмәк. Өченчесенә инде май сылап, тагын бер кат каймаклы катык сылап, тәмле ризык Уман биленә килеп чыга. Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының мөслим бүлеге җитәкчесе Эльвира Гараева чараны оештыручыларга һәм кунакларга рәхмәтен җиткерде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Әлемдә улындагы Әзгат мәчетендә Мәүлид аена багышланган мәҗлес үтте. Раси хәзрәт сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям турында вәгазь сөйләде. Коръән сүрәләре укылды, бәйрәм мул-шәй табыны артында дәвам итте. Мәҗлесне мөхтәсибәттән килгән кунаклар да бизәде. Сәрия абыстай Мәүлид бәйрәме белән котлап изге теләкләрен җиткерде. Раси хәзрәтнең әнисе язган мөнәҗәтләрне укуы нур өстенә нур булды. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Россиядә һәр сәгать сайын 7 кеше инфаркттан үлә. Бу статистикага кермик дисәк, бушлай диспансерлаштыру узарга онытмыйк. За ЖКХ заплатил, почту забрать. Штрафы тоже оплатил. Здорово, сосед. Здорово. Смотри, забыл вовремя заплатить за налоги. А я давно не получаю таких писем. Плачу налоги онлайн. Куда заходить-то? Скачай мобильное приложение «Налоги физлиц». Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең эшен дәвам итә. Эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән җырым сиңа бүләгем тапшыруы. Котлау хатлары белән сезне мин, Лилия Шәймиева, таныштырырмын. Безнең гаиләдә зур бәйрәм. Олы Чакмак авылында гомер итүче кадерле кешеләребез, әниебез Нурия белән әтиебез Сәрвәрдин Мукшиннарның бергә яшәүләренә 55 ел. Җиһанны алтын төсләргә манып, җиргә мул ел фасылы көз килгәндә парылы тормыш башлаган безнең әтияни. Гомергә бергә булырга вәгъдәләр бирешеп, сөеп һәм сөелеп гаилә корганалар. Шушы вәгъдәгә тугры калып, тормыш ваклыкларына бирешмичә, сөю хисләрен саклап яшәгәннәр. Әтиебез белән әниебез гомер буе колхозда эшләделәр. Әтиебез әниебезне 3 ел хезмәт иткән җиреннән 1966 елда Казакстан якларынан алып кайткан. Әти-әниебез без балаларын яратып, сөеп, үстереп, белем, тәрбия бирделәр. Яхшыны яманнан айырыга, туганлыкның кадерен белергә өйрәтте әти-әни. Бүген дә безгә терәк таяныч булып, киңәшләре белән ярдәм итеп яшиләр алар. Сагынып көтеп алалар, ачык йөз белән каршы алалар, кунак итәләр. Әти-әниебез белән без гөрләшеп чәй ичү, сөйләшеп утыруларны иң кадерле мизгелләргә тиңлибез. Кадерле кешеләребез, гаилә бәйрәмегез белән сезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, күңел тынычлыгы телибез.
Әле тагын бик күп еллар бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып яшәргә, безне парлап каршы алырга Ходай насыйп итсен. Туар көннәр сезгә куанычлар гына бүләк итсен. Тормышыгыз имин, мул һәм бәрәкәтле булсын. Сез әле безгә бик кирәк кадерле кешеләребез. Ярдәмләшеп яшәү гаделлекне әйләндереп матур гадәткә, тәрбияләп безне үстердегез, өйрәттегез инсаф әдәпкә. Сәламәтлек юлдаш булсын сезгә. Ходай бүлеп биргән гомердә, җан җылыбыз тоеп тигезлектә, яшәгез сез шулай гел бергә. Улыгыз Рамил, аныкларыгыз дип төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлы хатында. Гаилә бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләрегез тулып торсын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Алдагы җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Tormuş kiyeni telerinde eti enni parşilek. Tormuş alıp barganlarda, balamı deyip yanganlarda, ikisi birge kirek. Bildireme şilekler, eli par yürekleri, eti yanında eni var, eni yanında eti. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Kuşlarday sayraşır üsttük, ömrü giyeni tegizide. Şaypalamadı parşinekler, berrük yoldan bir adımdan otlauğa ikigizide. Mildireme şilekler, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İgezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bilsin Huday jellemi. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Yaşamadı gezide bitsiz, 58 düşün. İndi yaşasagız idi, oşurgan kuşları kızının tuyup iktibar küşün. Mildireme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Tügülmesinin parşilekleri, tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da, iki kız var şokta gibi, kıyımız jılıp bulmaz. Mildireme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Gezeliklerin şularının, tozalıkların şularının, bir seni Huday jellemi. Bir seni Huday jellemi. Bir seni Huday jellemi. Бүген туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемгә йортларында булган күңелле мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез. Исән сау булыгыз.